Biz Gafari rayonuna qaytib boramiz. Qirmantoq ауылына Finjira apaning tug'an kuni. Bugun yubileyi qutlarga. Gafari rayonuna kirdik. Mantau rama. Nagel kart pula tergani, belum ini tergani. Harmonse dus kanalı. Say Gafar ve Guzayir ve Finjire askar kızının tuğan günü bilen kutlap gelirge buldu. Finjira apaning tuğan günü ul Gafari rayonunun Burra ауылында туып, Күрші ауылға тұрмышқа шығып, Qirmantoq ауылында Шамил абай bilen birge балалар өстіріп яшап жаталар. Қазір Finjira апаларга барып келебиз. Құтлап. Qirmantoq ауылына келебиz.
Filtrini alabız. Filtrini alabız. Fincire pararga kireriz. Evet. Nöbeti işler. Neydi o taraf? Anamdan indi motoruyla. Burcuna mı? Sen misin? Güzel yapı. Sen misin? Şine geldik bana. Tuğan günün bilen kutlarına. Niye gübüreye oldu dediler. Yarman Şudus kanalının generalni direktörü özü geldi. Ay hanım her yıllar bir azine. Hadi yakasını motor yakka. Oo manda. Kulüp askar babayla mutlandırıyor gali. Bana her şeyini kutlayıyoruz. Rahmet. Bu zihirlay. Kireli kim para basasın? Basmayın. O senin bir gerek var. Oy rahmet. O. Молодец, вот Ахмед. Tuğan günün bilen, yübüleyim bilen Fincire abba. Tuktarı bitmedi hadi. Hazır bunlar. Var. Sinde bu bir gerek şef. Özünde zorlanı. Bir gerek batır bit. Веселый такой. Tuğan günün bilen. От рахмет, мен бля картайып буламын, мен карасаң. Гармончы дус каналында музыкаль кытлаулар. Бу дөньяда һәркем бәхетле булырга хаклы. Менә шушы бәхетле кешеләр арасында безнең кадерлебез Сайгафарова, Финдирә, Аскар кызы да бардыр дип әйтергә мөмкин. Ләкин бу бәхетне ул юлдан гына китеп барганда тапмаган. Әнең өчен дөньяның ачы теше мәшәкатьләрен күреп, кайгы хәсрәтләрне кичереп, озын һәм сикәлтәле бормалы юлларын узганда, әйе, бу дөньяның агы булды каралары, язмышымның яралары, җиле булды томаннары, кары булды бураннары, гомер юлы бик текә булып, үрләргә менәсе булды. Барысына да түзеп, барлык булган авырлыкларны җиңеп чыгарга кирәк булды. Балаларны үстереп, дөрес тәрбия биреп, аякка бастырырга, аларның шатлыгына куанып, кайгыларын уртаклашып яшәргә кирәк булды. Гафури районының Бурлы авылында туып үсеп, Кормантау авылында яшәүче Сайгафарова, Гузаирова, Финдирә, Аскар кызының күркәм юбилей уңаеннан балачакта бергә үскән күршеләре Фәрит, Венера эфир дулкыннары аша тәбрик итәләр. Финдирә апа, Аскар һәм Фәһимә Гузаировлар гаиләсендә 3нче бала булып,
ялгап дөньяга килә. Фәһим апа сатучы, Оскар бабай бик яхшы художник, рәссам, клуб мөдире булып та эшли. Әлеге вакытта Бурлы авылы клубы аның исемен йөритә. Кормантау авылына Сайгафаров Шамил абый белән гаилә коралар. Бер ул, бер кыз тәрбияләп, үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзер инде оныкларын үстергә ярдәмләшеп яшиләр. Финдира апа үзе Кормантау мәктәбендә 30 ел укытучы булып эшләде. Хәзерге вакытта хаклы ялда. Кадерле безне гомеренең шушы истәлекле дулкынландыргыч мизгеле белән котлап, аңа булган мең рәхмәтләребезне гармончы дус каналаша җиткерәсебез килә дип язалар. Бүген безгә сезнең җан якыннарыгыз. Җилдә җилеп, язга ташкыннарда гөрләп узган, сизелми дә үтеп киткән яшьлек елларыңны барлап һәм сагынып уфтанмачалы хөрмәтле Финдира апа. Яшәлгән гомер елларың әрнү сагышлар уятырлык түгел. Тормыш юлың үкенечсез мәгънәле үтелгән. Көнне төнгә ялгап, дөнья көтү, балалар үстерү, эшеңнең тәмен белеп, гаиләңнең ныклыгын тотып яшәү, булар барысы да күпләргә үрнәк булырлык сыйфатлар. Менә шуның эчендә син безгә бик тә кадерлесең. Гаиләгезнең имин күгендә сүнмәс якты йолдыз булып озак балкы, рәхәт яшә. Ходай Тәгалә сине авыру чирләрдән, көтелмәгән бәла-казадан үзе сакласын. Шамил абый белән бергәләп, бертөкләп җыган дөньягызның кадерен белеп, балалар игелеген, аныклар изгелеген күреп, тынычлыкта исән-имин килеш, куанычлар кичереп кенә яшәгез әле. Гаиләгездә бер-берегез өчен гам дә, ям дә, нур да булып кына. Юбилеяң икән бүген матур мизгел тулган диләр. Синең матур юбилейга теләргә икән диләр. Сине котлап пар булбыллар. Моңлы җырларын суза. Гомер юлы искән җилдә көндә бер көн уза. Моңсулан малыгаям дип йөрәгең 20дә. Аякларың җиргә тими, өлгерсең син һәр эштә. Аптырап та без куябыз, кайдан көч тарталасың. Кирәк чакта син барына ярдәм кылы сузасың. Яшь әле син бирешмичә, дөньяның ваклыгына, көндә күреп шатлангына, шәфәкның ал нурына. Син яңа туган көнгә саулыгыңа шөкер ит. Алдагы гомер елларын бәхеттә, рәхәттә үт. Балаларың шатландырсын, кайгылар сынурап. Туганнар да һәр вакытта яшәсен сине зурлап. Дөньяның бар матурлыгын татып яшәсәң иде. Бүгенге туган көнеңне сагынып сөйләсәң иде. Яфракларның шавы, үткән гомер шаңа, гүлләр чәчкә ата язларым. Безнең хисләр дәли, тик яңарып тора, онытмайык яшьлек елларын. Хисләр дәби, тик яңарып тора, онытмайык яшьлек елларын.
очрашулар белән яшнәем. Бер-беребезгә һаман сөю бүләк итеп, назлар бүләк итеп яшәйек. Бер-беребезгә һаман сөю бүләк итеп, назлар бүләк итеп яшәйек. Biz әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур, назлар бүләк итеп яшәйек. Гомер үтә димәк. Кайгылар гына килмәсен. Gittin mi ayıl etti, ayıl etti. Birga avna o'sgan ko'rishim kelib, meni shular yubileylar bilan qutlab, Garmoncha Do'st kanalida ko'rinarman deb. Çok rahmat. Sen başlaydı, men bilmeyeyim. İncir apa mana siz yaşlıqta batur jır var. Şunu işe düşüreyler sözlerin. Bunun kiyinde bilen hazine deyinde
Ayrılıştan akışlar şikerle minde senin geleceğim ayağa sımlasan da duymaz kungere kayırsine isne pekine siger sımlasan da duymaz kungere kayırsine isne pekine siger Şunlar keşke atkan tuğaylar Şunlar keşke atkan tuğaylar Tırmış yollarmış çok işte Şu ayda irken gelişte Alıştırma onu yapmaya Şu ayda irken gelişte Alıştırma onu yapmaya Aralarda hızlı yollar var Giderler sonra var Nice yıllar var Nice gözlerimin sonsağın var Başına nice yıllar var Nice gözlerimin sonsağın var Nice gözlerimin sonsağın var Ay maladi şep yerdesin. Ferit, zor etip rahmet doğanım, bik matır iş başlagansın, işin davamlı bulsun, şuşulay burludağı baytak kişilerini görüp, tanışıp, matır etip yaşarga olsun birge Amin. birge.